Жылның финиш юлына шықтық. Санаулы күннәрдән һәр өстәлдә оливье, мандарин һәм башка тәм-томнар булыр. Әмма быел нәрсәсе белән истәлекле булган? Җырчыларның тормышларында вау дип әйтерлек нинди вакыйгалар булган? Барысын да чират буенча сезгә җиткерербез. Бу музыкаль каймак хит парады шоу-бизнес дөньясында гидегыз бүген мин Назлы Гөлсөнгатова. Агымдагы ел бер туган Гыниуллиналар өчен авыр һәм җаваплы булды. Кинәт кенә әниләре бик нык авырып китте. Гыниуллиналар авырлыкларга бирешми. Сынауларны үткәндә без бер-беребез өчен зур терәк булабыз дип әйтәләр. Ходай әнинең гомерен юкка гына саклап калмагандыр. Аның бу дөньяда эшлисе эшләре бик күп әле. Әниебез хәрәкәтсез, телсез калса да, аның эшләрен дәвам итүче без 5 кызы бар. Без көчле, безнең тормышыбыз алга таба бара диеп, бердәм һәм көчле рухлы Гыниуллиналар әйтәләр. Хәлләрменең төрле хәлен алдан аңлаучыларым, сез минем туганнарым. Сызлауларым яраларын тоеп назлаучыларым, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез озын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай. Эшләремнең киңәшләре, серләремнең сердәшләре, сез минем туганнарым. Шатлыкларымны күрүче, күңелемне үстерүче, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез озын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай. Бәйрәмнәрдә бергә булыйк, күрешеп, йөрешеп торыйк, аралар җылы торсын. Туганлык бердәмлегеннән, җаннарның бергәлегеннән, тормышлар матур булсын. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез озын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай. Булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай.
Игътибар иткән булсагыз, күп бәйрәмнәргә өстәп, хәзер артистлар көн билгеләү дә модага кирип китте. Менә Гөлдания Хайруллина да быел әлеге бәйрәмне хезмәттәшләре белән рәхәтләнеп ял итеп үткәрергә булган. Җырчыны өеннән машина белән алып китәргә тиеш булганнар. Тик шалтыратып, юлны газель каплады, үзен генә юл янына чыгалы дип чакырганнар. Гөлдания Хайруллина юл янына чыкса, сюрприз. Озын Мерседес тора, янына букетлар күтәргән артистлар тезелешеп басканнар. Бу сентябрьдә Гөлдания Хайруллинаның туган көне артистлар бәйрәме белән бер көнгә туры килгән икән. Менә шулай оригиналь һәм көтелмәгән рәвештә Гөлдания Хайруллинаны туган көне белән котлап куйганнар. Бу аның күңеленә мәңгегә кереп калган һәм быелның иң истәлекле мизгелләр исемлегенә дә кергән. Yazının suyu şeşekleri Şimeşlerge eğlengen Gönül suda yok ağam Biraz kala tuktamay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jelib olmay Gönül suda yok ağam Biraz kala tuktamay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jelib olmay Tırmışda türlüsü bola Qarasınağını kürdük Tek bir vakit ikimizde Yatlarga sır vermedik Gönül suda yok ağam Biraz kala tuktamay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jelib olmay Gönül suda yok ağam Biraz kala tuktamay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jelib Alda elli, alda bizning eng baxtli chog'imiz. Oltin kuzlar jetganda da eng qarshilar biz. Gönül suda yok ağam, biraz qala to'xtamay. Yaratgan yar bilan birga Uzgan ömür jelib olmay Gönül suda yok ağam Biraz qala to'xtamay Yaratgan yar bilan birga Uzgan ömür jelib olmay Gönül suda yok ağam Biraz qala to'xtamay Yaratgan yar bilan birga Uzgan ömür jelib olmay Yaratgan yar bilan birga Uzgan ömür jelib olmay Uzgan ömür jelib olmay Рөстәм исемле яшь башкаручы быелны үзенең беренче клибын төшергән. Тик дулкынлану, каушау хисләреннән тыш, төшерү процессына узып баручы кешеләр дә комачау иткән. Сюжет буенча, гашыйк булган Рөстәм яшь кызны үзенә каратырга тели һәм хәйләгә бара. Малайларга акча бирә,
Кызның сумкасын урлагыз, ә мин аны супергерой сыман коткарам, аңа ярдәм итәм һәм ул миңа шундук гашыйк булачак ди. Клипның шушы урынын бик озаклап төшерергә туры килә. Чөнки узып баручы я берәр егет, я абыең, я усалапан кызга ярдәм итәргә килә башлыйлар. Берничә мәртәбә съемканы туктатып, клип төшерәбез дип әйтергә туры килә. Sağındım, sin qayda, bir günü uçraşıp, bir günü tabışıp, məngəgə qavışıq biz eydə. Jil buranlar, qar yanlar, kişkilidə bulanmaz, uçraşuğa barpaz. Jil buranlar, qar yanlar, kişkilidə bulanmaz, uçraşuğa barpaz. Qavışıq, sin qayda, hiç sönməz, sürülməz, hiç sönməz, saf hislər, ak hislər qabızıq biz yana. Jil buranlar, qar yanlar, kişkilidə bulanmaz, uçraşuğa barpaz. Jil buranlar, qar yanlar, kişkilidə bulanmaz, uçraşuğa barpaz. Tabışıq, uçraşıq, qavışıq, tın kişdə, aq tündə, alı tağda. Tuz indi bəxitim, tuz indi aşıqıma, otlarga sinimile hiç salma. 12-нче урын Винарис илегетте. Винарисны без музыкаль коймакның алдагы минутларында искә алырбыз һәм аның турында түкми-чәчми соңгы яңалыкларны җиткерербез. Әлегә илегетнең үзен тыңласак, ни була? Kızakla gözlerine qarab durasın ikiler, dizlerimde sulaşımını qabatıyasın ikiler. Ni ulu kadar ikili bir dersin gidip gitsen, ni bulam qaynar qışağım bağlı qabat tutsam, ni bulam dersin gidip gitsen, ni bulam qaynar qışağım bağlı qabat tutsam, ni bulam. Şunamsın belki yemedim biraz sürelerine, siyayı yanla basadi Gülüm yuvanaydı Şulay bir Nigul karar Gidip gitsen iyi bular Qaynar kışağın bağlı Baba tutsam iyi bular Nigul karar Gidip gitsen iyi bular Qaynar kışağın bağlı Baba tutsam iyi bular. Музыкаль коймак эстафетасы тәҗрибәле кулларга күчә. Чиратта хисле, тирән мәгънәле ярым димә исемле җыр. Аны кем башкара? Үз аудиториясын күптән булдырган, эстрада камералары астында үз урынын инде тапкан, ул да булса Зөфәр әфәнде Хайретдинов, 11-нче позиция. Orta oldu küpmü, birge bulgan kişiler, bir mizgir eşirde sürüldüler kiseler, sıyıcı bir üzüdü, dikber hıyanetin, üzüleme sebepler, bozudun emanetin,
Süyücübün üzüdü Dikber hıyanatın Üzüleme sebepler Bazıdın emanetın Cevapların buranlarday Sallanırdı yüreğime Yanlarıma başka kelime İndi bina yarım dime İndi bina yarım dime Küpme anlatsam da Tınlamin kirakmi Boş sözlerin bilen Erinetme yürekini Yalvarma da güdüme Anlasın bittiğini Sündü muhabbetim Anlattım insine Декабрь дегәч күз алдына нәрсә килеп баса? Яңа ел бәйрәме. Аның атрибутикасы һәм татар җыры. Бу ел 17нче мәртәбә әлеге грандиоз республикабызның иң төп музыкаль вакыйгасы узачак. Уникаль проекциялар, зәвыклы сәхнә костюмнары, шоу-бизнес каймаклары һәм сез сусаган җырмың. 17 декабрь Пирамида сәхнәсендә. Dillesini de sağınadım dip Allah'sın kışıp kına Emmini şoşı şatlarımın yerimin ışıp kına Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı kayın Mehabetke yukarı Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı kayın Mehabetke yukarı Yanlarımda bulmağanda Sin her vakit uyumda Sin vitaminim yüreğimde Suyu diyen jırımda Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı kayın Mehabetke yukarı Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı kayın Mehabetke yukarı Син ул мине тормышымда бик бәхетле итүче Минем белән зур юллардан бергә парлап үтүче Кара әле, кара миңа яратып кына кара Сизәсеңме җанны кайын мәхәббәттә юкара Латыповларның барлык зур вакыйгалары да бала оныклар гаилә белән бәйле. Хәтерләсәгез, аларның кызлары Динара март айында 2нче бәби малай алып кайткан иде. Ә менә олы оныклары Хәлил тиздән инде 7 яшен тутыра. Хәлил әле сабый гына булса да спорт белән мавыга, көннәрен тренировкаларда хоккей уйнап уздыра икән. Ә көз айларында әти-әнисе, әби-бабасы зур тулкынлану белән Хәлилнең спорт командасына эләгүен көткәннәр. Малай барлык сынауларны узып, балалар Акбарс командасы составына кергән. Бу Латыповлар өчен иң зур, куанычлы вакыйгаларның берсе булып тора. Кем белә, бәлкем еллар узганнан соң оныклары дахи спортчы, хоккейчыга да әйләнер. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min gaşıkmın Gaşık yüzüne Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de
Алсу һәм Азат Фазлыевлар еш кына кызыклы хәлләргә очрап тора. Чираттагысы онытылмаслык, чын мәгънәсендә курьез ситуация. Башкортстан буенча концерт куеп йөргәндә, Азат юлларны белмәү сәбәпле навигаторга ышанып хәрәкәт иткән. Бер вакыт 2 маршрут барылга килгән. Берсе юлны 30 километрга кыскарак итеп күрсәтә икән. Әлбәттә инде Фазлыевлар кыска юл буенча китәргә була. Бара торгач, асфальт бетә, басуга килеп чыгалар һәм авылга 10 чакрымда кала дигәндә, сазда батып калалар. Күрше авылдан кеше чакыртып, машинаны тартып чыгарга туры килә. Нәтиҗәдә 30 чакрымны кыскартам дип, киридән 2 чакрым юлны урап, концертка 10 минут калганда гына килеп җитәләр. Эх, сез. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга янда сандугачлар сайрый күңелне юатырга уф та дими эх та дими яшәргә дә яшәргә гомерләр тик бер бирелә кадер кирәк белергә уф та дими эх та дими яшәргә дә яшәргә гомерләр тик бер бирелә гөрләп кирәк яшәргә Дус туганнар сон сәләмәт шул зур байлык дөньяда ник бейеме юлдырыйк бит кечләр барда җаннарда уф та дими эх та дими яшәргә дә яшәргә гомерләр тик бер бирелә кадер кирәк белергә уф та дими эх та дими яшәргә дә яшәргә гомерләр тик бер бирелә гөрләп кирәк яшәргә Җырчылар гына түгел, күп кеше узып баручы елга нәтиҗәләр ясый башлагандыр. Хата уңышларны бизмәнгә салып, стратегик планнар корыр өчен декабрь миңа калса иң яхшы вакыт. Алда яңа ел ыгы-зыгысы, уйларга түгел, суларга да вакыт булмаячак. Әмма Мурат Гайсин нинди уй-хыяллар белән янып яшидер, әйтә алмыйм. Ләкин аның клибын куеп җибәрергә кыдратымнан килә. Көлмә җыры 7нче позиция. Юбарларны тыңлама, син тыңла җанымны. Гайбәт җиленән арала сөйгән ярымны. Татлы сүзле ялгачы сузма кулыңны. Юлта күрбәр сөйле юллаңына. Күлмә минем хисләремнән, минем хаталарны кичеп килсә әгәр көчләреңнән. Килми киенә бирисен булган ашу зармыннарын шаян җилләргә сибелсен. Аңла минем хисләрне, эшли күрмә бер хиш киресе. Тыңла йөрәгемнең тибеше. Күлмә минем хисләремнән, минем хаталарны кичеп килсә әгәр көчләреңнән. Килми киенә бирисен булган ашу зармыннарын шаян җилләргә сибелсен. Аңла минем хисләрне, эшли күрмә бер хиш киресе. Тыңла йөрәгемнең тибеше. Яңа ел солянкасына дәшәбез. Яраткан җырчыларыгыз белән бергә рәхәтләнеп бәйрәм итегез.
Руслан Пирамаддинов, Рифат Зарипов, Ирка, Ринат Рахматуллин, Фирдус Тямаев, Ания Фархи, Ландыш, Разик Юльяшин һәм тагын бик күп популяр җырчылар. Сезне зур бәйрәм истәлек итә. Яңа ел салянкасы. Кышкы салкын көннәрне кайнар хитлар җылыта. Фәрит Низамиев, Динарис Ильягет, Ришат Фазли Әхмәтов, Ирка, Дина һәм Рафаэл Латыйповлар, Илназ Бак, Хәмдулла Тимергалиева, Вадим Захаров, Эльмира Сөләйманова, Зөфәр Хайретдинов, Илсия Мадретдинова һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 22-23 декабрь Филармония. Кышкы солянка. 297-43-77. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына кіруші Дивон Кредит акционерлық банка. 17 декабрь 17 сәгатьтә 17 татар җыры Пирамида. Җырчылар тормышы. Аларның яңалыклары һәммә тормышларында булган иң кызыклы мәзәк хәлләрне сөйли-сөйли 6нчы урынга да якынлашканбыз икән. Музыкаль каймакның бу позициясендә безнең тамашачыга әле аз таныш булган Башкортстанның от казанган артисты Әнвәр Нургалиев. Соң дисең микән музыкаль композициясен бергәләшеп тыңлыйк. Үтсәдә еллар тезелеп сафка, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Белмим кем белән гомер итәсең, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Миндә гөл сине сагынам шулай, икенче ярым сиңа тиң түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Иң популяр хит-парадның беренче 5легенә дә килеп җиттек. Бу позициядә 4 кыз, ямьле төркем урнашкан. Кызлар өчен бу елның уңышлымы, юкмы икәнен үзләреннән сорага да кирәкми. 2 клип төшереп куйдылар, яңа җырлар яздылар. Кемдер кияүгә чыкты, кемдер сольный җырлый башлады. Кыскасы, бары алга девиз астында алар иҗат итүләрен дәвам итәләр. Koyun sayrar idim yanlarında seni sağıngan sayın. Can dostayım min sandığa sin koyun sayrar idim yanlarında seni sağıngan sayın. Sayrar idim yanlarında seni sağıngan sayın.
Хәтерләсәгез, 16-17 яшендә Диана Тәҗетдинова җырлап йөреп, таныла башлаган иде инде. Ә бер бәлне бац һәм юкка чыкты. Бу ел кабат аның исеме ишетелә башлады. Хәзер ул иҗатын әле Винарис Илегет белән дә бәйләгән. Әлеге тандем өр-яңа Мишәр һәм Яхуд исемле проект өстендә эшли башлаган. Алар инде бергә гастрольләргә дә чыгарга өлгергәннәр. Бу дуэттан нәрсә килеп чыгачагын бер Алла белә. Безнең миссия алдагы клипны күрсәтү. 4нче урын Диана Тәҗетдинова, сине көтәм. Гөлләр булып үсәр идем, җилләр булып исәр идем. Хәлләремә керер булсаң, диңгезләр кичәр идем. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле. Сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле. Сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Фәнис, Фердинандович әйтә бит. Гафу ит, режиссер. Мин бит мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунсы хәзер модны. Үзеңне дә ник белмисең син, күзләремнән күрмисең син. Юригенә ди булса да, төшемә кермисең син. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле. Сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле. Сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Рөстәм Закиров өчен бу ел бер яктан авыр, ә икенче яктан бик тә кызыклы булган. Иҗат тормышы гаилә белән тагын да ныграк бәйләнгән дисәк тә була. Хәзер Казанда һәм аның янәшәсендә урнашкан авыл районнарында Закировлар 4 тәүләп чыгыш ясый. Рөстәм әфәнде, тормыш иптәше Люция Мусина, кызлары Миләүшә җырлый, ә уллары Айрат оста итеп саксофонда уйный. Гастрольләргә балаларны алып чыгу уе гомумән бездә юк. Беренче урында уку. Азрак үссеннәр, тәҗрибә тупласыннар, ә инде аннары күз күрер дип сөйли Рөстәм Закиров. Yarsu miledi canımı, bu yarsu davuldan kışlara. Nice yıl yaşap da süyünü, bilmegen iken bit bu yürek. Utka sal, suda sal sinimini, üzümde bürdürlep yanale. Üzüme bulmazsan bulmazsın, canımda yaz bulur kalale. Utka sal, suda sal sinimini, üzümde bürdürlep yanale. Üzüme bulmazsan bulmazsın, canımda yaz bulur kalale. Başların eğlensin süyüden, sinmini bəxtli itəli. Yanımda kalmazsan kalmasın, yandırıp bulsa da gidelim. Utka sal, suğa sal sinimini, üzümde bürdürlep yanale. Üzüme bulmazsan bulmazsın, canımda yaz bulur kalale.
парадның кульминацион өлешенә дә ярак калмады. Җиңүдән бары бер адымда бүген Алмаз Хасанов. Һәр ират үз тормышында нинди бер эшләргә тиеш әле? Йорт салырга, малай үстерергә һәм агач утыртырга. Алмаз Хасанов бу кагыйдәне исеннән чыгармый. Күптән түгел Софиулин урамында урнашкан фатир сатып алганнар, анда тиз арада үзләре ремонт ясап, гаиләләре белән күченергә дә өлгергәннәр. Икенче яңалык, шушы көннәрдә Алмаз Хасановның беренче баласы малай туарга тора. Агачны Алмаз ничек тә утыртып чыгарсың әле? Бик еш күрәм сине төшләремдә, кулың сузып миңа киләсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Минем белән тиңләп башкаларны чагыштырып гомер кичәрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, белмим нишләрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, белмим нишләрсең. Рамазановлар гаиләсе бу атнада барлык конкурентларны да артта калдырды. Беренче урын. Клипларын карар алдыннан Рамазановлар белән бәйле вакыйганы да сөйлик әле. Кайсы ялган, кайсы дөрестлек икәнен үзегез карарсыз. Җәй көне Рамазановлар Зинирәнең туган ягы Башкортстанга кайтканнар. 4 ил районын узганда, юл янында корсаклы хатын-кызның кул күтәреп торуын күргәч, озак уйлап тормаганнар, юлчы итеп алганнар. Ханымның инде вакыты җиткән, шушы көннәрдә больницага ятачагы турында да искәрткән. Шулай көлешә бер ярты сәгать чамасы баргач, ханым кинәт кенә тынып калган. Мин бала табам ахры дигән. Ризатның авызыннан тимер тәмнәре килүен, Зинирәнең йөрәге очып чыга язуын сөйләп тормыйм. Юлчы ханым больницада тыпырдап торган малай алып кайткан. Исеңдәме икән, исеңдәме? Майның ул кишеләре, таныштык без синең белән, истәме. Юл буенда үскән ак сиреннәр, аның изләре. Бүләк иттең чәчәкләрен, истәме. Янымда сине бар, янымда сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан аппак сиреннәр. Янымда сине бар, янымда сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан аппак сиренәр. Күрәсеңме ирекәме сиреннәрне, чәчәктә быелда. Зата бара безне гомер буена. Кулыбызда кабат чәчәкләре, атлыйбыз бергәләп. Нинди рәхәт бәхетебез түгәрәк. Янымда сине бар, янымда сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан аппак сиренәр.
Җырчыларны 15 позиция буенча урнаштырдык, соңгы яңалыкларны сөйләдек. Димәк, дуслар, минем миссия тәмам. Бу музыкаль каймак хит парады иде. Сезнең белән булдым мин, Назлыгөл Сөнгатова. Исән сау торыгыз.